Татарстан башкаласы быел 3 миллион 500 мең туристны кабул итәргә әзер. Бу хакта туристик индустрия вәкилләренең стратегик сессиясендә әйтелде. Туристлар агымы бу җайда пандемияга кадәрге ял дәрәҗәсенә кайтырга мөмкин. Бу тармак вәкилләре тагын нинди максатлар куя, нинди проблемалар белән очраша? Хәбәрчебез кызыксынды. Май айында узган чаралар, җыр-бию бәйгеләре, төрле милләтләр ашамлыклары мәҗлесләре, велосипедта узышулар, башка мавыктыргыч ярышлар җирле халыкның гына түгел, Татарстан башкаласының меңләгән кунакларын да җәлеп итте. Бәйрәмнәрдә Казанга 200 меңнән артык кеше килде. Туристлар саны артырга мөмкин. На протяжении всего летнего сезона турист знает, что каждые выходные, например, там шоу фонтанов. Җәйге сезон дәвамында туристлар һәр ял көнендә фонтаннар тамашасы булуын белә. Күпләрне тематик очрашулар кызыксындыра. Сәфәр вакытында үз мәхәббәтләрен табучылар да очрый. Туристлар индустриясе вәкилләренең стратегик сессиясендә республикага кунакларны җәлеп итү юлларын эзләделәр. Хәзер тармак бер кайчан булмаганча тур операторлар ярдәменә мохтаҗ. Проблемы заключаются в том, что я думаю, что проблема шунда вакыйгалар бик күп була. Безнең алдан ук барлык туристларга һәм тур операторларга тараткан бердәм вакыйгалар календаре юк. Шундый календарны алдан әзерләп, килүче туристлар арасында таратуга ирешәсебез килә. Тагын бер проблема кадрлар. Туристлык өлкәсендә эшләргә теләүчеләр күп түгел. Бергәләп эшләгәндә елына 5 миллион туристны кабул итү мөмкинлеге бар. Татарстанда күрсәтерлек кызыклы тарихи урыннар бар. Туристик сәяхәтләрне, экскурсияләрне нәтиҗәле итеп уйыштырырга гына кирәк. Ания Гыйбадуллина, Айнур Вәли Әхмәтов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.